Халык телендә кызлар мәктәбе дип йөртелгән белем йортында ел дәвамында милли мәгариф һәм мәдәният мәсьәләләренә багышланган дистәгә якын даими чара үткәрелә. Алар арасында Фатиха Аитова остаханәсе белем бирү иҗади мәгърифәтчелек проекты да бар. Ул нидән гыйбарәт? Проектның үзенчәлекләрен хәбәрчебез Мөршидә Җихан өйрәнеп кайтты. Тормыштан читтә калмагыз, кызлар. Дөньяны өйрәнегез дип язып калдырган күренекле мәгърифәтче Фатиха Аитова. Шул васиятне маяк итеп гимназиядә республикабызның күренекле хатын-кызлары белән Фатиха Аитова остаханәсе үткәрелә башлады. Иң әүвәл кызлар кунакларны музей белән таныштыра. Сүзебезне Казан университетында укыган кызлар хакында башлыйк. Фатиха Аитова музейына бик бай мәгълүмат тупланган. Аны ачуда танылган татар галимәсе Тәминә Биктимирова ярдәм иткән. Беренче очрашу да аннан башланды. Икенче остаханәнең кунагы Ак Калфак Бөтендөнья хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе. Милләтебез бит инде безнең шәхесләрдән тора. Ягъни милләтне шәхесләр күтәрә. Шәхесләр, менә һәр шәхесне ата-ана тәрбияли, бирәктә ана тәрбиясе. Менә шуңа күрә бу кызларыбыз безнең милләт аналары булып үсәргә тиеш кызлар булып тора. Түгәрәк өстәл рәвешендә узган очрашуда кызлар кунакка сораулар бирде. Кадрия Идрисова кызлар гына укыган гимназиядә еш булганлыктан, гаиләдә хатын-кыз ролен ачыклаган тәҗрибәсе белән уртаклашты. Аннары чып-чын остаханә башланды. Сыттык и салдык. Әнә шулай бер мизгел эчендә укучы кызлар уңган хуҗабикәгә әверелде. Араларында әле бер тапкырда өй токмашы әзерләп карамаучылар да бар иде. Әмма белмәү гаип түгел, белергә теләмәү гаип дип өйрәтә халкыбыз мәкале. Мин сезне менә дигән итеп камыр басып, тукмаш кисеп, ашлар пешереп, әти-әниләрегезне, үзегезнең хәләлләрегезне сөендерерсез дигән ышанышта калам. Остазлары барысына да токмаш әзерләү серләрен онытмаслык итеп өйрәтте. Кадрия ханым, камырны басырга һәм кисәргә өйрәткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.